Спасибо, дождались, да. Наконец-то. Ниһаят, бик көтеп алдык. Пластик тәрәзәләр куйдылар, радиаторларны алыштырдылар, бөтенесен яхшы эшләделәр. Диварларны да буясалар, тулысынча капиталь ремонт булачак. Подрядчы оешма эшчеләрен начар эшлиме әллә дигән фикеребезне әлеге йортта яшәүче Людмила Мишина хупламады. Киресенчә, подрядчылар иртәнге 8-дән кичке 6-га кадәр эшлиләр дип белдерә ханым. Биредә тоз-боз эшләп йөрүчеләр күзгә чалынмаса да, фатир эшләрендә җылыту системасын көйләүчеләр күренде. Подъездларда электр линияләре яңарганы, яңа яктырткычлар, пластик тәрәзәләр куелганы күренеп тора. Шулай да иске Тулай торак бинасының эчке ягын тәртипкә китерер өчен шактый эшләр башкарасы бар әле. Идәннәрне, диварларны тәртипкә китерүдә күпме вакыт алачак. Ремонтчылар куелган срокларга өлгерерме? Яшәүчеләр исә акрын булса да ремонтның ясалганына сөенә. Живу я 3 года здесь. Вот. Биредә 3 ел яшим. Моңа кадәр йортның торышы начар иде. Түбәне җылыту системасын, канализация челтәрләрен алмаштырдылар. Бик яхшы ясадылар, рәхмәт. Хәзер подъездларны буйысы гына калды. Совет урамы 185-нче йорт адресы буенча урнашкан 90 фатирлы 5 катлы йортта яшәүчеләр дә әлеге микрорайондагы иң өлкән йортларның берсенә ремонт килүенә сөенә. Агарып киткән тәрәзәләр, яңа буяу исе сеңгән подъездларга карап шатлана алар. Шулай да эшләрне тизләтү комача уламас дигән фикердә. Ремонттасы яхшы булыр дип өметләнәбез инде, кызым. Әле ремонт только бик әкрен бара. Яхшырак, тизрәк барсын инде кышка хәле бездә биләргә. Йылырак булсын, яхшырак булсын инде, мотор булсын. Подъездларыбыз да мотор булсын, избада да йылы булсын. Подрядчы оешма Энергострой җәмгыяте вәкиле сүзләренә караганда, эшләр график буенча алып барыла. Капремонт этого дома начали в марте месяце. Әлеге йортны март айында ремонтлый башладык. Иң элек подвалдагы салкын су канализация җылыту челтәрләрен яңарттык. Хәзер фатирлар эчендә радиаторларны монтажлау бара. Эшләр төгәлләнгән, фатирлар хуҗалары безнең эштән канәгать, эшләмәгәннәрендә халык кайчан ясыйсыз дип борчыла. Ремонтны 1 августка төгәлләргә уйлыйбыз. Монтаж отопления ведется. Җәйнең соңгы айы август керергә бер атна вакыт калды. Димәк, көз һәм салкын кыш та тау артында түгел. Салкыннарны сыйфатлы итеп ремонтланган фатирларда, йортларда каршылыйсы иде. Яшәүчеләр шундый теләк белдерде.